Озат күпме обещает, bir коелып барган юк. Халык каршында кыйын ямсыз үземне кулда тута алмыйм. Миңа шу сураларны берип отура. Сулу белән теләгән вакытта коя ошосыбыз килә, шунда барабыз. Ярайды. Бүтүн Татарстан шаулады инде. Мен может чынлыкта да бала чагадыр. Четимин бар кишиге да шабыт булмый. Сәлем дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килдек ите шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта иң моңлы җырчы, Рәшит Вахапов фестиваленең йолдызы һәм инде әлбәттә иң шибәр хатын-кыз, иң уңган булган хатын-кыз Гөлсирин Абдуллина. Сәлем Гөлсирин. Сәлем Айгөл. Гөлсирин Абдуллина. Калпаклы сандугаш. Татар моңына ия җырчы. Кечкенә буйлы булса да зур йөрәкле. Кызына яраткан әбисе хөрмәтенә Сылу дип исем кушкан. Кәҗәмәгез йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Сине күргәч тагы да шатланды. Бу рәхмәт үзең. Мен йокларым килгәнеме, прям ачылып киттем, рәхәтләнеп. Менә бит. Менә шундый энергетика белән димәк мин бүлешәм. Күтәреп җибәрдең. Аллага шөкер, ярый. Безнең бар уеныбыз да шулай үтсен дип ышанып калабыз. Белмим нәрсәләр булыр, инде сораулар булар. Әзрәк кенә шитрикле сораулар да булырга мөмкин. Инде сиңа үзеңә килгәндә, иҗатыңа килгәндә, ниндирәк яңа җырлар безне көтә икән? Әле генә күптән түгел генә чыкты Мәхәббәт, шушыдыр дигән җыры. Лилия Хәмитова репертуарынан. Менә хәзер әле күптән түгел бирдем аранжировка эшләтергә. Халык җыры инде бу, җитез, күңелле җыр, Айҗаны. Алла бирсә, бар инде анда бик күп җырлар, алынган җырлар, аларны бөтенсен менә эшләтеп битергә генә кирәк. Берничә җыр уже бирелгән. Көтәбез генә. Без дә көтәбез, алайса. Эшләп җибәргәннәрен көтәбез. Ярый, алайса концертларга килгәндә, яңа турга җыйнасың икән инде бит хәзер җәй уртасы инде. Безнең планнар бар. Берничә менә шул зур шәһәрләр, районнар гына алырга дигән инде прям әйбәтләп ныгытып, тотынып. Алла бирсә, ният булса, концертлар куярга насип булсын. Амин дигән теләктә калабыз без. Менә калса, без синең белән күпкә сузмыйча кагыйдәләргә күчәбез. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеккә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Син әзерме? Әйдә, тырышып карыйк инде. Тырышып карак, киттек. Беренче сорауга күчәбез. Сылуның шәхси тартмасы өстендә ничә күбәләк бар икән? Бу Сылуның тугашыннан гына алган тартмасы. Розовый төстә, олсы төстә ия. Аның өстендә күбәләкләр бар. Алар менә ничәү икән анда? 6, 7, 8 яки 9. Әйе. Аның хәтле соннар юк бит анда. Ничәүрәк булган икән? 3 дип әйтсәм ярар иде инде, монда 6 бит әле. 6, 8, 7, 9. Розовый тартмада. Анда күбәләкләр генә түгел. Ансыз бит альбом. Әзрәк искә төшә башлады. Инде 2 ел узган бит. Ул тартмага да. Әйме? Шул тартма турында. 7 дип әйтик инде, белмимчә. 7 дип. Белмим бит. Алабыз, 7 дигән җавапны алабыз һәм дөрес җавап. 6 күбәләк бар иде. Мин сиңа аның фотографиясында күрсәтәм. Без аны куячакбыз шулай монтажда инде. Менә шундый ул син Telegram каналыңа куелган иде. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Андый нәрсәләрне вагай берләрен шутлап торганым юк бит. Менә кара, безнең тамашачыларга да әйтеп китәм мин. Бездә монда шундый махсус сораулар. Менә безнең кунакларыбыз ялгышсын өчен, һәм алар дөреслек яки гамәл кылсын өчен. Шуңа күрә күчәбез дөреслек яки гамәлгә. Нәрсә сөйләсәң беренче булып, дөреслекме яки гамәлме? Дөреслеккә мин сорау бирәм, гамәлгә мин бирем.
давай дөрөслек. Дөрөслек. Менә сез Азат белән алай интервьюларга күп йөрмисез, әйме? Аннары соң айрым бөтенләй йөрмисез дип әйтеп була. Моның сәбәбе нәрсә икән? Ирдән үтеп беренче бармыйм әле дигәндәме, әллә без гаилә булгачнан бергә барырга тиеш дигәннәнме? Нәрсәдән икән? Безне обычно һәр вакыт гелбергә чакыралар. Төрле мәҗлескә дә, төрле концертка да. Күбрәк теге дуэт белән җырларга дип инде, может шуннан шулай чакыралар микән инде? Булай гелбергә йөрибез. Ну, туры килә инде ул үзем генә дә чыгып киткән вакытлар, Азат үзе генә дә чыгып киткәли. Беләсеңме, интервьюларга чакырганда, мәсәлән, булай әйтәләр инде. Ике куянның койрыгын бергә тотабыз дип әйтәләр инде. Әйе. Гаиләдә ике җырчы да. Ике бер дуэт. Менә күрәсеңме, күпме кеше и күпме сорау, күпме җавап. Бер-берсенә бәйләнгән. Без икебез бергә интервью биргәндә, ул күпкә кызыграк та чыгадыр. Теге ачыла дип әйтимме соң инде. Ишекләрегез беразны ачыла, әйме? Яркырак була дип әйтимме соң инде. Бәлки. Бер-берегезгә, әгәр дә үзегез генә буласыз икән, бер-берегезгә көнләшмисезме? Менә аны чакырдылар, мине чакырмадылар дигән. Юк, әле клипларга Азатны чакыргаладылар. Аның бит инде буе да бар, шибәрлектә, костюмәсен инде. Бар микән инде, юк микән? Мәйтәм, бар, конечно. Менә бер-ике клипка этеп җибәрдем әле. Тавышыгыз, менә аның да тавышы, синең дә тавышың, шундай җанга май булып ята торган тавышлар. Күбрәк чакырыгыз. Уялтма, пожалуйста. Уялтма мине. Уялам мин кеше мактаганда шынап. Үзеңне мактый белергә кирәк бит. Юк. Мактый белергә кирәкме? Әлбәттә, әйе. Кирәктер инде, ну, мин уялам. Менә әтиәниләр минем даже телевизорда карап утырсалар, мин алар кырында карап утырмыйм инде үземне. Чыгып китәм. Белмим. Менә итә алмыйм инде үземне, кулда тота алмыйм. Димәк, сиңа әле мин йолдыз, мине беләләр дигән хис кирмәде әле синең ишеңә, әйме? Шуннан әйтәсеңме? Юк, аннан мин йолдыз дип бер кашанда үземне алай дип әйтәсем килми. Мин җырлый беләм, Аллага шөкер, миңа Аллаһ Тәгалә матур сәләт, хәзинә биргән икән, мин шуны халыкка җиткезергә һәм ишетергә тиештер дип йөрим. Шундый тыйнак Гөлсирин Абдуллина. Бик тыйнак әле. Ярый, рәхмәт синең бу җавабыңа. Рәхмәт. Бу миңа калса бик дөрөслек булды инде, дөрөслек сорауны дөрөслек иттереп җавап бирдең. Без синең белән күчәбез киләсе сорауга. Җырпыш батл шоуның беренче турында син икенче булып нинди сүзгә җыр җырладың? Аккыш, кар, буран, каз. Ходаем, нәрсә җырладым микән мин? Синең подсказкаларың инде. Теге йөзәсе иде күлләрдә, шул микән әле? Ява карлар, яңа елның кары ява. Кайсысы? Белмим. Күзләрен берсендә әйтмиме? Юк, әйтми. Бу минем безнең репертуардагы җырлардан. Алай гына түгел. Анда күп җырлар булды. Анда син беренче турда, хәтерләсәм, әгәр дә дөрес хәтерләсәм, син 5 балл җыйдың да, Азат 7 балл. Шуның менә икенче. Мен саны алданрак караган булыр я. Эй, Аллам, хәтерләсәм. Әйдә, буран булсын. Буран булсын. Әйе, белмәм инде. Әйе, булсын инде. Әйдә киттек. Буран булсын. Алдык җавапны һәм дөрес җавап. Аккыш! Беренче шуны дөрес әйткән идең. Без хәзер нәрсә сөйләбез? Дөреслекме, гамәлме? Дөреслек. Тагын бер дөреслек. Бераз шитреклерәк булыр бу сорау, әйме сезнең шәхси тормышыгызга бәйле булыр бу сорау. Азатның сиңа сәхнәдә, кеше алдында тәкъдим ясавы сиңа ничек булды? Әгәр дә ул икегез генә булган вакытта тәкъдим ясау дөресрәк булыр иде шикелле тоелмадымы сиңа? Якынрак булыр шикелле тоелмадымы? Тимин. Дөресен әйткәндә, мин вообще шок хәлендә калдым ул вакытта. Бер нәрсә аңламадым. Мин менә сәхнә җырларга чыктык бит без. Бу уже ахыргы җыр иде безнең. Бөтенебез бергә җырларга чыктык та. Ике куплет җырлаганнан соң Азат туктата.
әймәйтем, хәзер эләгә маңа әйтәм. Нәрсәгә туктата бу? Юк, менә шундый уй килде минем. Аннан инде мине Айсул итеп җибәрде. Алга таба. Шуннан соң әзрәк кенә башка типте. Ну, мин аны Азатның үзенә дә әйтәм инде. Әгәр дә син сәхнәдә тәкъдим ясамаган булсаң, мин бераз гына әле уйлаган булыр иде. Шулай дип. Теге халык каршында барыбер Кыян. Кыян, ямсыз. Барыбер ул бит инде зурадым тормышка. Әлбәттә. Әлбәттә, мин Азатны яратам, ул да мине яратадыр инде. Барыбер эмоциялар белән дип тә әйтергә мөмкин. Мин үзем, мәсәлән, гадилекне яратам инде, простойлыкны, менә шундый гадилекне яратам, минимализм яратам инде. Но бу сәхнәдә тәкъдим ясау, ул минем үземә шок та булды, рәхәт та булды, бер карасаң, кызык та булды. Менә хәзер сөйнеп искә дә алабыз. Бөтен Татарстан шаулады инде. Мин бер дә үкенмим, дигәнемә Аллага шөкер. Ул концертта шундый нәрсә булды. Беренче бүлектә анда Рәниснең дусты тәкъдим ясады. Шул көнне буймы? Шул көнне. Теге чәчәкләр күтәреп йөреп, Рәнис алып керде дә, мәтәмчәп чәчәкләр күтәреп бирсен дип, минем дустым тәкъдим ясый диде. Без инде аны бөтенеп чыгып, сәхнә артында менә карап тордык инде. Неловкырак булды инде анда теге неловкырак булды. Мин шуны карадым. Ходаем, Аллам сакласын, миңа булай сәхнәдә тәкъдим ясасалар дип әйтеп куйдым шундаймы. Безнең звукачның Айратның хатыны Алия шунда ишетеп куйды инде бу. Мин бит инде аны аңламыйм нәрсә турында бара. Вот. Аллах хәппәр шунда. Шуның белән бетте дигән. Менә вот. Менә шулай бурып куйган тормыш, кара әле менә. Ярый, рәхмәт, бик күңелдә булды әлеге шул хатирәләргә кайтарырга, һәм инде сине дә шунда кайтарырга бераз. Рәхмәт бик зур. Бераз безгә ишекне шулай ачтың. Күчәбез киләсе сорауга. Киләсе сорау. Әйме, тагын да авырак була. Ләкин синең подсказкаларың бар, син аны турында онытма. Ләкин бу сорауга подсказка миңа калса булышмаячак. Ярый. Катгый тыелган социаль челтәрдә синең үзең генә булган фотосурәтләрең ничәү икән? Үзең генә син анда. Бер кеше юк яныңда, Сылу да юк, Азат та юк, дусларың да юк, беркем дә юк. Җавап вариантлары, әйме? 28, 29, 30 шутлап чыккандаймы? Әлбәттә, Миңа шул сорауларны биреп тора. Матур итеп елмайсам да булмыймы? Була, әлбәттә була. Елмайдың, ой. Гөлсерин Рашны матур елмайды. Без ике дөрес булмаган җавапны алып атабыз, әйме? Без алып атабыз 3-нче һәм 4-нче вариантларны. Син кала 1 һәм 2, 28 яки 29. Кайсысын сөйлисең, кайсы сиңа якынрак? Белмим инде. Ялгышсам тагын була бит инде монда. Аннан соң гамәл була уже. 29. 29. Алабыз. Җавап вариантын алабыз. Киттек. Дөрес җавап. Аллага шөкер. Подсказка сиңа булышты. Интуицияңда эшләп җибәрде. Әйме? Аллага шөкер. 30-га тутырга кирәк инде. 29-га булгач. Менә бүген чыгарырсың. Тагын бер публикация. Ярый, алайса дөреслеккә гамәлгә күчмибез инде. Әйдә. Беренче тапкыр, әйме? Киләсе сорауга күчәбез. Кумир онлайн сайтында синең профессионализмыңны ничә йолдыз белән бәяләгәннәр икән? Анда синең биографияң бар, синең турында язылган, һәм анда шундый рейтинг бар. Профессионализм дигән рейтинг бар. 9-5, 8-5, 7-5, 6-5. Белмим, 6-5 инде. Шулай түбән дип саныйсың, әйме? Минем хайтерларым бик күбәеп китте шуңа. Шулай менә. Шулай дип уйлыйм. Ярый, без синең бу җавабыңны алабыз. 6-5 дигән нәйме һәм бер җавап. 7-5. Бергә әзрәк кенә күтәрелгән әле. Аның кар күп түгел ахрысы.
Вот. Яр карап була менә миңа әйтерсең әле бик кызык булып китте. Әйдә әле менә мин сиңа хотя бы скриншотны күрсәтим, әйме? Әйдә. Менә монда. 7:05-кә якын. Менә шундый хәлләр. Ярый, Гөлсирин, күчәбез синең белән дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлисең? Гамәл? Гамәл сөйлибез, әлбәттә безнең инде монда вариант калмады. Син бит безгә әйттең, Азат белән булган интервьюлар кызыграк инде дип, әйме? Без хәзер Азатны чакырабыз монда. Һәм аның белән бер уен уйнап алабыз. Димәк, дуслар, Азат Абитов безгә кунакка килде. Сәлам. Сәмсез. Исәнмесез. Без сезнең белән хәзер уен уйнаячакбыз. Мин сезгә карандашлар бирәм. Сезгә шул карандашларны теләкләрегезне теләп атарга кирәк булачак. Кемнең теләге белән карандашыгыз әгәр дә эләгә икән, шул теләкне сезнең көндәшегез үтәргә тиеш була. Мәсәлән, Гөлсирин әйтә, син атна буе савыт саба юасың диде, эләгә икән. Әйбер бу фикер. Менә исеңдә калдыр. Азат шул теләкне үтәргә тиеш була. Ярар. Әгәр дә Азат әйтә икән, мин дуслар белән очрашам дип әйтә икән, һәм эләгә икән карандаш белән, Азат дуслар белән очраша, Гөлсирин ярар дип кала. Киттек. Ярар дип. Син карандаш кирәк түгел әле. Бездә кирәк була башлады. Киттек, 4 сиңа һәм 4 сиңа. Берәү миңа калып торсын. Әйдәгез, кемнән башлыйбыз? Барсын әйтеп чыгаргамы? Юк, берәм. Аткан сайын әйтәбез. Так. Әйдә, әгәр мин карандаш белән чыкырга эләксәм, айына 2 тапкыр егетләр белән мунчага баралам. Ничек карыйсың моңа Гөлсирин? Син так йөрисең. Ну, бер генә тапкыр бит, хәзер 2 тапкыр була. Күп әйтә сонын. Әйдә киттек, атып карыйбыз. Ах! Булмады инде. Әйе, калырга тиеш. Киттек. Тукта, булды. Киттек. Гөлсирин сиңа күчә. Әгәр дә мин шушы чокырга эләксәм, син 1 ай буе телефон тотмыйсың. Телефон тотмыйсың. Димәк, туктагыз. Әйдә, ачыклык име? Социаль шелтерләргә дә керә алмый. Гомумән. Социаль шелтерләргә керә ала, бер телефон моментта тотмыйча. гына. Мәсәлән, 5 минут, 10 минут, 15 минут. Сәгать 10-нан 11-гә кадәр. 10 сәгатьләр буе, көнне буе. Домашний арест кашаган. Кирәк вакытта. Юк инде. Әйдә, син ләйп бараша. Мин сине белә турып әйтәм аны. Әйдә, атып карыйк әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Агызы биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Әзрәк арттарак китеп, атыгыз әле зинһар. Әйе, менә шулай. Бик якын атасың. Әйе, бик якын атасың. Син андан бойлап утырма. Эх, булмады бу. Булмады бу. Әйдә киттек. Так. Нәрсә әйтимсең мин? Әйдә, әгәр мин эләксәм, син наконец права аласың да рульда йөри башлыйсың. Ого! Юкта минем тә правам бар. бар. Торасың. Йөргә куркасың. Йөргә Кызын да куркасың. Ну, правасын да яңартырга кирәк инде. Әйдәгез. Синең белән инде алайса. Булмады, значит, 1 айдан гына булмый инде бу. Киттек Гөлсирин синнән. Миңа доступ бирәсең. Нәрсәгә? Берничә әйбергә мин сораган программаңа. Инде программа тукта, әйдәгез ачыклык әле. Бу сообщение бармы? Белмим бит, менә нәрсә теле бит. Нәрсә телисең? Әйтеп кит әле. Үзенә генә әйтсәм ярыймы? Юк инде, әйтергә кирәк. Без бит хәзер бергә тиеш нәрсә өчен тырышабыз без монда. Теге справкалар өчен. Минем карысым килгән справкалар, мин һәр көнне синнән сорыйм аны. Син миңа күрсәтмисең аны. Нинди булса да справка булсын, киттек, атабыз. Әйдә. Аңладыңмы? Әйдә. Аңладың. Әйдә. Бисмилла. Булмады, справкаларны күрәм үчә калам. Эләктерергә кирәк хәтта эләктерергә. Ярый. Икәү калды, тагын 2 калды. Нәрсә син электрдин дип уйлыйсың? Беренче эләккән иде, чыгып ичте. Элекмәде ва. Менә калырга тиеш шул. Нәрсә. Бик авыр нәрсә бу, конечно. Әйдә инде. Уйларга кирәк. Тиз. Тиз-тиз үзе 15 минут уйлады. Нимә? Әйе. Спорлашма иде. Әйдә. Сезнең белән бик кызык.
Бізде Аңа бик бик ошый. көңіллі. Ие. Сен Иде менә білсең. шулай. Ошап тора. Менә шулай кызык эшләр әле. Әйдәле. Әгәр дә мин ләксәм, син берәр концертны үзең алып барасың. Мин чыгып җырлыйм менә, син алып барасың. Ого. Килештек. Син Алып барушы деп әйтәсе килде инде моны. Әйе, син алып барушы буласың. Әйдә. Давай. Әйдәле. Вәт Гөлсирин сен эләктең. Казанда концерт көрәргә кирәк. Димәк, концерт кашан киләбез? Сәгать ничәдә? Ну әлегә билгесез, әйе, аны билгеле булгач, әлегә бит инде Җәй сезон бетте. уртасы. Әйе, җәй уртасында концерт булмай. Сентябрьләр тирәсендә булабы димәк, әйме? Сентябрьләрдә. Ярар Гөлсириннән алайса, синнәнме? Гөлсириннән программа көтәбез хәзер. Кем яза программаны? Программа яра үзем язам инде. Ярый. Автор программы Азат Абитов. Ул Алып баручы Гөлсирин Абдуллина. әйе. Рәхәтләнеп килегез дуслар концертка. Белмәм кашан булыр ул. Мин сезгә бу чыгарылыш чыкканчы җибәрмен, менә бу үздүкне генә. Ярар. Исегезгә төшереп, яме? Киттек Гөлсирин, хәзер синнән берәр Без Сулу белән теләгән вакытта син тотасың да безгә билет аласың, и без кая очасыбыз килә, шунда барабыз. Мамадышка машинада йөри. Очасыбыз килә дим. Ярар, әйдә. нинди аңламый торган кеше булды бу? Әйдә. Әйдә, атып кара. Әйдә, эләгәргә кирәк хәзер. Хаҗиңерәк була. Карап торма әле син. Син аны майлап торасың. Бисмилла. Син кадыйсың килә бугай. Ну аны ничек аталарсың, мин бит ата белмим. Теләге зур. әкренрәк. Теләге зур. Әйе, прям чуть шөкерне унутмадым. Минем кияүгә чыкканнан бирле Азат күпме обещает, бер кая алып барганы юк. Азат, нигә алай эшлисең? Бакуга китәбез. О, менә. Син алып барасың аны. Син алып барасың аны. Чемоданнарың үзем күтәрермен. Так. Бу бигрәк кызык кешеләрсез, дуслар. Так. Әйдә ни. Нәсе авырак беләгәр икән. Менә мин аны җыратасым килә кайчан бер урыс җыры. Теге Анастасия мультигыннан. Мультфильм караңыздармы? Анастасия, анда бик матур җыр бар. Менә шул җырны. Әйдә. Ах, булмады, җырлатып булмады. Ничек атасың син аны? Әкреттең генә. Тукта, син теләгеңне әйт инде. Атмыша тор пока. Безнең концерт булгач, Әйе. мин алып бармаячакмын. Азат кына алып барачак. Кире теләк булды. Әйдә, әйдә. Үләк кара. Эх, булмады. Мин ата белмим аны. Әйдә, мин хәзер атып карыйм. Димәк, син концертны алып барачаксың, син программаны язачаксың, һәм безнең Безнең миндә. Абау рәхәтләнеп күлдек, уйнадык. Каралы бигрәк Азат теге азартный битәләр бит, шундый кеше икән, име? Бик азартный. Туктатып булмай. Теге уйнап җиңәм дигән шикелле. Әйе. Ул шундый. Бүтән уенда да шулай. Ярар, алайса инде хәзер бәлки идеда уйнап карарсыз, үз теләгеңә иреш инде. Теге эләгеп дип әйтә. Мин килеп чыкмый икән, мин аны тотынмыйм. Әгәр дә минем теләгем бар икән, мин яратып эшли торган әйбер була икән, мин аны кулымнан ычкындырмыйм. Әгәр дә инде теге кеше, әйдә атып кара, әйдә эшләп кара дип әйтәләр икән, минем ул килеп чыкмый икән, мин аны тотынмыйм. Мин үзем эшли ала торган әйберне җир җимертеп эшләргә мәгәр. Шулай дуслар, сездә җир җимертеп эшләгез. Үз теләгә эшләрегезне. Киттек, күчәбез киләсе сорауга. Мин сиңа хәзер бер фотосурәт күрсәтәчәкмен. Әлеге фотосурәттә без кемне яшердек икән, кемне качырдык икән. Бу инде элекеге фотосурәт. Әйе, Салават абый. Шулай беләсең инде. Без монда яздык вариантлар: Илсия Бедретдинова, Салават абый, Эльмира Нагыймова яки Решат Тәхвәтуллин. Салават абый дип беләм инде, әйе. Әйе, Салават абый. 3-4 тапкыр Салават абый диде дә, киттек, ярар алайса алабыз без җавапны. Без монда Актанышта идек. Актанышта идегез. Конкурста, Әлфия Авзалова конкурсы иде бу. Менә бит. Ә кем җиңде? Җиңүчеләр бар Мин иде. икенче урын алган идем, ялгышмасам. Ярый. Решат Тәхвәтуллин беренчене алгандыр, неме? Ягында Решат Хатуллин юк, әйе. Юк идеме? Юк. Ну ярар алайса. Киттек, дөрес җавапны күрсәтәбез. Салават абый, әлбәттә.
Менә шундый матур мөлаем фотосурәт. Әйе. Ярый, Гөлсирин, миңа бик тиз җавап бирдең әле син. Портерналар җыры клибындагы күлмәкләреңнең төсе нинди иде икән? Ак һәм сары, ашык яшел һәм сары, зәңгәр һәм сары, шәмәхә һәм сары. Зәңгәр һәм сары. Чөнки мин бу клипка безнең Азат Садыков исемле яшь кенә егетебез, дустыбыз инде ул безнең, төшерде бу клипны. Без аның белән төсләрен үзебез барып сайлап алдык һәм партниха дип инде тегүче кызга. Әле ул тегүче кыз укып кына бетергән имесең, аның өенә, квартирасына барып йөрдем мин автобус белән. Әйе, көне-төне шунда башта зәңгәрен тиктек, аннан соң сарысын тиктек. Башта зәңгәр белән төшердек тә, тиктек тә төшердек, аннан соң сарысын. Бу әле берничә көндә төшерелгән клип. Әйе, бер атна сузылгандыр, наверное. Безнең дә бу шара кирәк, Азатныкы да шара кирәк, шулай итеп төшерелгән. Демәк, бу күлмәкләр синең Бу минем җаныңа. иң беренче сюжет белән төшерелгән клип. Шуңа күрә бик әйбәт хәтерлим. Әлбәттә хәтерлисең. Дөрес җавап. Зәңгәр һәм сары. Әлбәттә, әлбәттә. Кара әле, менә шул клипларга килгәндә, әйме сиңа күбесенчә кеше шул клиплар астында язалар сиңа, синең турында негатив комментарийлар, әйме алар бар. Әйтәм бит, хейтерларым күбәеп китте минем. Менә, әйе, шуны үзең дә әйтәсең, әйме. Менә шунда алар күбесе һәм бик шактый еш язалар. Син бала чага шикелле үзеңне тотасың дип, тыйнаграк булырга кирәк сиңа дип, менә Азат үзен бик тыйнак тота дип язалар. Менә аларга ничек карыйсың? Синең җан торышыңа, үзеңә ничек менә бу сүзләр? Син үзең нинди кеше? Мин бик кызып китәргә китә торганрак кеше. Тиз дә сунам. Усалрак инде мин, но явыз усал түгел. Җитдилегең бар, мәгълүм. Җитдилегем бар, әйе. Менә мин шундый кеше әйме. Менә минем үз өемдә, үз квартирабызда берәр нәрсә үз урында тормаса, минем эчем поша. Ул, наверное, нормальный әйбер түгелдер инде ул, әйме. Но менә бу бит минем характерга керә инде. Менә ул урында тормаса, уже мин нәрсәдер эчем поша, менә кышытынып нәрсәдер эшләп бирим инде. Төртебрәк куярга кирәк бераз. Урынына кайтсын өчен. Мине Азат Гөлсүгә инде, кстати. Әйе. Буш вакытыңны тик кенә ятып тора алмыйсың син. Нәрсәдер эшлисең син ди ул мине сүгә. Әйе. Хейтерларга килгәндә, менә бу бала чага дип әйтәләр бит, нәрсә дип әйтәсең аларга? Әйе, минем буем да кыска, может, характерымда дагы, холкымда шундыйрактыр инде. Әйе, мин может чынлыкта да бала чагадыр. Мин тынычрак кабул итәм, элегрәк күңелемә бик якын алган булсам. Мәсәлән, без Азат белән йөргәнче бик якын дуслар булып йөргән идек. Гел сөйлидерим инде, ачуым килгәндә дә менә әйтәм, шулай дип язалар, булай дип язалар. Нәрсәсеннән өчен борчыласың, син сөйнергә тиеш, алар сине сөйлиләр, сине үстерәләр дигәндә. Безнең Рифат Ахметович Рәшит Вахапов җитәкчесеннән гел шулай дип әйтәдер, хейтерларыгыз булсын, үпкәләп бирмәгез аларга дип, чынлыкта дагы. Хәзер мин җиңелрәк кабул итәм. Значит, шулай халык күрә, кеше күрә, может, ошамыймдыр инде. Ярар, чәтим инде мин бар кешегә ошап итеп булмый. Менә син әйттең, син бик мин точный кеше дидем, әйме, дидең, һәрбер әйберем урында булырга тиеш, һәрбер әйберемне сонын беләсеңме икән дип сорыйсым килә минем, әйме. Без Азатка чыктык. Мин сиңа язган сораулар Азатка да яздым сорауымны. Азаттан мин бер нәрсә сорадым. Менә син үзең точно дип әйтәсең. Идәге лампочкалар санын беләсеңме икән? Фатирыгызда ничә лампочка бар икән? Демәк, җавап вариантлары 14, 15, 16 яки 17. Бүтән өйдәге кирәк. Әйе. Хашутлыйм әле. Әле. 1, 2, 3, 4. Может, 5 тирәләндә. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15,
16. Балконны да шутлагандыр инде ол. 16, 17, 18, 19 инде анда. Неше дейдің әлі сен? 14, 15, 16, 17. 17. Ой, сам 17 инде. Бигерәк күп микән? Бәлки син тагын күбрәк санап җибәргәнсеңдер. Он алтыдыр дип уйлыйм инде мин. Кухняда берәү. Нидә без 16-ны алыйк? Өчәү. Хәзер. Хәзер. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 инде. 16. 16-ны алабыз. Киттек. Хәмдер җавап. Кара мине бутады бу. Мен 17 дидем сиңа. Әйе, ләкин син 16 дип җавап бирдең. Кара, дөресен син шундый теге точно дип әйтәсең бит үзеңнән, шундый точно кеше икәнсең. Мин шу... Идәге лампочканың сонан беләле. Юк, мин шутлыйм менә безнең залда икесе янып чыккан иде. Озатка айттым мин аны. Шуңа хәтерлим мин аны. Кара, әйдә мин сиңа аның җавабын әйтәм, әйеме? Хәзер. Менә ул. 15 точечный и 2 люстра дип әйтик. Диде, шуңа күрә без 17 дип алдык. Люстрада бит әле анда нормаль яна торганнар. Аларны да точно алабыз әле без. Бәлки генә бармак шикелле нәрсәләр алар. Аха. Яраш, буны иде икегез бергә шутлап бетерерсез. Без күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Азатның җавабы башы үзе шикелле булган. Точно түгел. Вот, дизеп кенә. Әйе, общий. Нәрсә сайлыйбыз хәзер? Синең белән дөреслекме, гамәлме? Дөрес, почти дөрес булды бит инде. Почти бит ул шуңа күрә. Әйдә сорау. Дөреслекме? Дөреслек. Дөреслеккәме? Сорау бирәм сиңа. Хәзер безнең килде китте шоубызга модный, современный бер сүз кертәчәкбез. Guilty pleasure дип атала ул. Хәзер аңлатып китәм нәрсә икәнен. Әйе. Менә безнең яраткан әйберләребез. Без бу әйберне бик нык яратырга мөмкинбез, ләкин кешегә аның турында сөйләргә уят булырга мөмкин. Мәсәлән, кич белән бер чиләк рәхәтләнеп туңдырма ашау миңа рәхәт, мин яратам. Ләкин кешегә әйтеп сөйләү миңа уят булырга мөмкин. Шундыйрак нәрсә guilty pleasure дип атала. Менә синең шундый бер guilty pleasure бармы икән? Ничек дип уйлыйсың? Моны уйларга кирәк инде, кара әле. Белмим. Менә иде үзең генә калып, бәлки теге Азатта сыула чыгып киткәчнән үзең генә калып эшли торган нәрсә. Теге ял итә торган. Табак савыжу. Ашарга пешер. Юк инде. Син өйдә дә ял итмисең. Менә теге уф дип менә шуп утырып. Яки менә үзең генә калган. Сериал карыйм. Сериал карау. Турецкий сериал карыйм. Син моны кешегә сөйләү әзрәк кенә оятрак дип уйлыйсың. Түгелдер инде, аны бөтен кеше карый буга инде. Әйе шул. Шуңа күрә мин дә сорыйм. Менә мин әйткәнчә теге туңдырма чиләк, бер чиләк туңдырма ашау. Бер чиләк туңдырма алай ашаганым юк инде. Ярый, миңа калса без төрек сериаллары дип әйтә алабыз, әйме? Ул төрек сериалларын кая карыйсың? Ничек карыйсың? Нәрсә эшләгәндә бәлки? Табак савыжу ганда ашарга пешергән. Шулык. Шуңа кирәкле Куям да. Үзем пешерәм. Мине Азат сүгә. Бигрәк узак пешерәсең шул төрек сериалларын кара. Вот. Кирип китеп, әйме? Миңа калса, дуслар, барыгыз да Гөлсиринне дә, мине дә аңларсыз, комментарийларга языгыз. Кайсыгыз шулай эшли. Мин төрек сериаллары түгел инде, мин башка сериаллар карыйм. Но шулай сериал карап, рәхәтләнеп, җәелеп, китеп, карап. Кирип китәсең дә чыга алмыйсың шуннан. Гөлсирин, без һәрбер килгән кунагыбызга бер сорау бирәбез. Безнең яшь... Генә булмады инде. Юк инде, бу дөреслеккә дә гамәлгә дә кермәгән сораулар дип әйтәм инде мин. Безнең яшь буынга нинди теләкләр әйтә алыр идең? Үзләренең теләкләренә, хыялларына туры барып, чынга ашсын, ул кайчан да булса барыбер чынга ашачак.
менә миңа һәрвакыт язучылар күп инде кайда укырга була икән, җыр буенча барасым килә, килеп чыгыр микән, минем тавышым булыр микән дип. Әгәр дә теләгегез була икән, сез аны барыбер үтәп, эшләп, тормышка аштырып чыга алачаксыз. Шуңа күрә һәрвакыт үзегезнең теләгегезне кабул итәргә тырышыгыз. Бер кашанда уялмагыз. Менә бездә бар инде ул уялып, теге эшләнмәгән эшләрегез калмасын. Бигрәк тә теге үсмер чакта була андый хәлләр. Бүтән көчегезне җыеп, мин эшлим, мин укыйм, мин яшим, Аллага шөкер дип яшәргә кирәк. Әйе, мин булдырам. Рәхмәт бик зур. Миңа калса бу теләкләрең бар кешенең йөрәгенә кереп ятыр, матур иттереп. Амин. Амин шул булсын. Сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Минем кәефемне, безнең кәефебезне күтәргәнегез өчен. Сезгә үзегезгә бик зур рәхмәт. Безнең әле сиңа матур бүләгебез дә бар. Менә шундый матур кәнәфиләрне бүләк итәбез безнең кунакларыбызга. Без синең белән матур кәнәфиләрдә утырып сөйләштек, матур әңгәмә алып бардык. Безнең тапшыруыбызны шулай искә алып торырсыз. Рәхмәт, бик зур. Сулуга бүләк. Әлбәттә. Рәхмәт бик зур. Дуслар, безгә бүген мөлаем, матур, ачык күңелле Гөлсирин Абдуллина килде һәм китте. Барыгызга да сау булыгыз. Хуш-хуш. Сау булыгыз.